Отпускымда җитте дуслар, көтеп алдым ашкыны. Рәхәтсен ял итүләр, күңелдә хисләр ташкыны. Бер ай вакыт азмы күпме, ял итәргә бирелә. Ел буена ялга кадәр күпме көчләр түгелә. Рәхәтен күрергә язсын, уңышлы яллар булсын, шат булсыннар күңелләрем, юлларым һәрчак уңсын. Матур теләкләр теләдем, үземә дә бик кирәк. Бер ялгызым түгел шикер, Аллам бар миңа зур терәк. Автор Гөлнур Галимова.